الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل جمعات على سائر الأيام كما جاء في الأحبار أن الجمعات حج المساكن والسيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمد عبده ورسوله السيد الآنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه برارة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد الحمد لله الحمد رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Аламнарның Раббысы, тәрбиясе булган Аллаһу Субхана ва Хак Тәгаләгә дә әйткән барча, барча саналарыбыз, барча мактауларыбыз, барча шөкраналарыбыз булса иде. Һәм инде шушы галәмнәргә дә рәхмәт итеп җибәрелмеш Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вәссәламгә дә безләрнең йөрәкләребез түребездән чыккан салават шәрифәләре булса иде. Һәм инде шуның соңында ошбу изге мөбарәк Рамазан аенда, иллә мәгәр иң хәерле көне булган җомга көнендә, иң хәерле булган урыны Аллаһының сәҗдә кылу урыны, мәсҗиденә, иллә мәгәр җомга намазына җыелган газиз кардәшләрем, сезләрне янәдән дә Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ дип, Исламның бөек сәламе белән сәламлим. Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте вә бәрәкәте барчаларыбызга булса иде. Инде Аллаһу Сүбхәнә Тәгалә ошбу айларыбызда да, ошбу көннәребезне, ошбу җомга көннәребезне мөбарәкләрдән кылса иде. Инде Аллаһу Раббул Гыйзза үзе безләргә көч-куәт биреп, әлхәмдүлилләһ, менә сезнең белән инде Рамазан аена кердек, Рамазан аен башладык, әлхәмдүлилләһ, уразаларыбызны тотабыз. Инде менә ничек исәнлек белән, иминлек белән башлаган булсак, шушы уразаларыбызны, шушы уразаларыбызга да кимчелек китермичә, инде Булган барча гамәл-гыйбадәтләребезне инде тулысы белән үтәп, шушы айны хөрмәтләп, күбрәк Коръәннәр укып, инде әзме-күпме безнең төнебез бар, шушы төннәрендә инде күбрәк Коръән укып, өстәмә намазлар укып, зекердә, шөкердә үткәрсәк, инша Аллаһ, һәрберебез дә Аллаһының бүләгенә тап булачакбыз, инша Аллаһ. Чөнки Аллаһу Сүбхәнә Тәгалә әйттек без, сөйләштек шулай бит, Аллаһ Тәгалә бу айны безләргә бүләк итеп бирде, иллә мәгәр бер генә өммәткә дә бирелмәде мондый бүләк, иллә мәгәр безгә генә, Пәйгамбәр салләллаһу алейһи ва сәлләм өммәтенә шушындый бүләк итеп Аллаһу Сүбхәнә Тәгалә шушы айны бирде, инша Аллаһ. Һәм инде янәдән дә аятны исегезгә төшереп үтәсем килә. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба аләлләзина мин кабликум ләалләкум таттакун. Эй иман китергәннәр дип Аллаһ Тәгалә безләргә мөрәҗәгать итә. Эй иман китергәннәр! Сездән алдагы өммәтләргә дә фарыз булган кебек, тиеш булган кебек, сезнегә дә елның бер дәверендә ураза тоту фарыз ителде. Әйе, уразаның фарызлыгы шушының белән билгеләнде. Шушы аят белән. Фарыз ителде. Шәят ки сез тәкъвалардан булырсыз. Әйе. Яки ураза тотып, иншаллаһ, инде тәкъвалыкка ирешәчәкбез. Шәят ки тәкъвалар гына уразаны тота ала. Ураза тәкъвалар гына уразаның һәрбер көнен ригая кыла. Чөнки уразаның, без инде алдагы бер вәгазебездә әйткән, бер көн киләчәк, ул көнне без нәрсә эшләсәк, ул көн безгә кабат кире кайтмый дидек, шулай бит? Ул көн безгә бары тик Кыямәт көнендә генә кайтачак. Кыямәт көнендә генә ул көн үтеп киткән һәрбер көн каршыбызга киләчәк, бу мин үткән көн дип. Әй, Рамазан аеның да һәрбер көне хәерле, һәрбер көне бәрәкәтле, һәрбер сәгате, һәрбер минуты бәрәкәтле. Әйе, хәтта кеше, мөселман кешесе, әйе, йоклап китсә дә уразалы килеш, ул уразада, ул гыйбадәттә. Әйе, йоклаган кеше дә гел. Әйе, арып китергә мөмкин, башка сәбәп белән ял итергә мөмкин. Әйе, йоклаган, йокысы да гыйбадәттән, йокысы да уразадан китә, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә дә Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә тарафыннан чын, чын мәгънәдә безләргә бу Рамазан ае бүләк итеп бирелде. Бүләк итеп бирелде, чөнки мондый бүләкне Аллаһ Тәгалә башка беркемгә дә бирмәде. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә дә әйтә, Кудуси хәдистә нәрсә дип? Ураза минем өчен, кешеләрнең кылган барлык гамәлләре, гыйбадәтләре, укыган намазлары барысы да үзләре өчен, әмма ураза минем өчен, аның әҗерен үзем бирәм һәм үзем генә беләм, үзем генә беләм һәм үзем бирәм һәм хисапсыз бирәм, диде. Хисапсыз бирәм, диде ураза өчен, җәмәгать. Чөнки моның өчен түләүне Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә үзе үзе түләячәк, иншаАллаһ. Һәм бу түләү, әлбәттә инде, Аллаһның иң бөек нигъмәте, һәрберебезнең теләге, нияте шуңа, ул да булса Аллаһның мәңгелек җәннәтенә ирешү. Чөнки шушы айда инде без сезнең белән беләбез, җәннәт капкалары ачыла, җәһәннәм капкалары ябыла, диде. Шулай бит. Бу җәннәт капкалары ачылган ай. Җәһәннәм капкасы ябылган ай. Әлхәмдүлилләһ. Һәм инде Аллаһ Субхана Тәгалә шулай ук Коръәни Кәримдә Бакара сүрәсендә безләргә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Шәһру Рамазан аллази унзила фихил Куръан һудан линнаси ва байинатин минал һуда вал фуркан. Фәмән шәһидә минкумуш шәһра фәльясумах. Вәмән кәнә мәрридан ау аля сәфәрин фәиндәтен мин әййәмин ухар. Юридуллаһа бикумул юсра ва ла юриду бикумул усра ва литукмилул индәт ва литукәббируллаһа аля ма һәдәкум аля ма һәдәкум ва ләалләкум тәшкүрүн. Рамазан ае бик шәриф ай. Ул айда Аллаһдан кешеләргә тугры, тугры юлны, туры юлны күрсәтә торган һидаяткә ачык бәян итеп кылучы Коръән иңдерелде. Әйе, без беләбез, бу айда Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәнне иңдерде. Шуның белән бу айның дәрәҗәсе тагын да күтәрелде. Сезләрдән Рамазан аена ирешкән һәрберегез, әлбәттә, уразасын тотсын, шулай бит? Әйе, Аллаһның әмере, Фәмән шәһидә минкумуш шәһрә фәлйәсумәһ, әгәр дә сезләрдән берәгез шәһид булса бу айга ирешсә, әлбәттә, аның уразасын тотсын, диде. Һәм инде уразаны тотарга бирелгән, инде әмер бирелгән кемнәргә? Бу ирләргә дә, хатын-кызларга да, яшьләргә дә, картларга да, байларга да, ярлыларга да, патшаларга да, гади кешеләргә дә, эшче кешеләр дә, укучы кешеләргә дә һәм хәрбиләргә дә. Хәтта мөмкинлекләре була икән, аларга да. Эшнең авырлыгы да, тормышның мәшәкатьле булуы да, әй, без бит әйтәбез кайбер вакытта, безнең эшем бик авыр. Әле менә бер егет белән аста сөйләшәбез, таджик егетләре. Эштән килдек, ди. Җомгага килдек, эшлибез, әлхәмдүлилләһ. Сигезгә тик эшлибез дә, аннан соң авылда чабаннан соң тагын эшлибез, ди. Ну, эшләр аларның теге җиңел түгел инде, шулай бит монда килеп ялланган кешеләрнең. Җир белән эшлиләр, төзелештә эшлиләр. Әйе. Әмма, әлхәмдүлилләһ, ди. Эшем авыр дими. Уразасын да тота, җомгасына да килгән, әлхәмдүлилләһ. Авыз ачабыз да яңадан эшлибез, ди. Ә инде тотмыйм дигән кешегә сәбәп күп. Эш авыр, вакыт юк, кызу, озын, сәламәтлегем, башкасы, тамагым ача, су эчәсем килә һәм башкасы, һәм башкасы. Шуңа күрә дә эшнең авырлыгы да, тормышның мәшәкатьле булуы да, төрле мәшәкатьләр дә ди. Балаларның күплеге дә, яшьләрнең мәктәптә яки югары укыртларда укулары да, һәм инде, һәм инде бәла-казага, бәла, төрле бәла-казалар да килергә мөмкин, шулай бит. Алар да ди, берсе дә ди, ураза тотмаска гозер була алмый. Э, бик күп кенә кешеләр бәләкәй генә бер э, э, бәләкәй генә бер бәла-каза килде икән, әз генә авырлык килде икән, инде уразаны уразадан читләшә башлыйлар. Шуңа күрә болар берсе дә сәбәп була алмый. Чөнки бәла казасы да Аллаһ Субхана тарафыннан сынау итеп бирелгән. Тагын да дәрәҗәне күтәрелер өчен. Әй, уразалы вакытта әгәр дә анда әйберләр килә икән, әй, ул Аллаһ Тәгалә безгә, э, Аллаһ Тәгаләнең безгә игътибары күбрәк. Аллаһ Тәгалә безгә күбрәк игътибар итә, һаман да күбрәк сынауларын бирә. Тагын да күбрәк әҗерләр алсын ди. Зарлансыннар дими. Шуның белән Аллаһ Тәгалә карый. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә шәт ки, тәкъва, тәкъвалардан булырсыз, тәкъва булырсыз ди. Менә тәкъвалыкка ничек ирешәсең? Шушы сынаулар аша, иншаллаһ. Фәкать инде ятып чирләгән, мәшәкатьле озын сәфәрдә булган, картлык зәгыйфьләренә ирешкән, тоткында булган һәм йөкле хәезле хатыннар боларның гозерләре бар тотмаска. Тоткында булган, төрмәдә булган кешеләргә. Һәм инде чирләп киткән кешеләргә, ана теге алдагы вәгазьдә дә әйткән идек, шулай бит алдагы җомгада да. Чирләп китә кайбер кеше. Салкын тигәнме, башка чирме? Төрле чирләр бик күп. Шушылай чирләп киткән кешегә Аллаһ Тәгалә тотмаска рөхсәт итә. Тиз генә инде даруландың, хәстәрләрен күрдең, терелдең, бастың, дәвам итәсең. Әгәр дә инде шушы чир сәбәпле әле һаман да ураза тотып, мәшәкатьләнеп, авырайтып, тагын анда өстәмә чирләр алып, Юк, Аллаһ Тәгалә алай көчләми, шулай бит? Шуңа күрә тиз генә туктатып торасың да уразаңны, әлхәмдүлилләһ, тиз генә савыгасың да, сәламәтләнәсең дә, дәвам итәсең дә, аннан соң аны тотып бетерәсең, иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә аның өчен шелтәләми безне, рөхсәт итә. Шуңа күрә рөхсәт иткән әйберләрдән файдаланырга кирәк. Кайбер чакта ишеткән бар, чирли, төчкереп йөри, инде сөйләшә дә алмый, ай, температурасы бар, ураза тотам, ди. Бу җәмәгать тәкъвалык түгел. Менә тәкъвалык белән тәкъвалык менә шулай аерыла. Без моны тәкъвалык дип уйларга мөмкинбез, ә бу тәкъвалык түгел, чөнки әгәр дә син шушы сәбәпле үзеңә тагын да сәламәтлегеңә күбрәк зыян китерсәң, Аллаһ Тәгалә алдында гөнаһлы буласың әле. Чөнки Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән килеш, ни өчен син хәстәрен күрмәдең? Һәрбер кеше үзебезнең хәлебезне беләбез, шулай бит? Төрле чирләр бар. Әй, бар кайбер кешеләр тотасылары килә, әмма чирләре шундый. Аларга һәрвакыт дару эчеп торырга кирәк. Аларга әзме-күпме һәрвакыт капкалап торырга, ризыгын капкалап торырга кирәк. Һәм башкасы, һәм башкасы. Җылыйлар. Юк, мөмкинлек юк. Әй, берничә көн тотып карыйлар тагын. Хәлләре авырая, яңадан чыгалар. Киләләр, сорыйлар, мөмкинме? Әлбәттә. Инде Аллаһ Тәгалә шундый сынауны бирде икән, Аллаһ Тәгалә җиңеллеген дә бирә бит, шулай бит? Әгәр дә мөмкинлеге юк икән, ул вакытта Аллаһ Тәгалә көчләми. Аллаһ Тәгалә көчләми. Мөмкинлеге булса, фидия бирә. Мөмкинлеге бар икән, фидия бирә дә өстеннән фарызлыгын төшерә. Әмма инде әҗер-савапка, менә тиеш булган бөтен әҗер-савапка тап була алмый. Чирләп китеп булса, фидия бирде икән, фидия уразаның фарызлыгын өстеннән төшерә. Әмма инде әҗер-савап булмый дип әйтергә мөмкин. Ансын Аллаһ белүче. Һәм инде шулай ук сәфәрдә булган кешегә аның турында да әйтелә. Чөнки сәфәр, сәфәр мәшәкатьле, озын юл. Һәм инде бу көн, бу вакытта тагын Аллаһ Тәгалә рөхсәт итә уразаны тотмаска. Әгәр дә көче, көчем җитә, мин моны булдыра алам ди икән, тотырга мөмкин. Аннан соң инде зарланмасын. Бер-бер хәл булса. Бүген, әлхәмдүлилләһ, бүген ураза тотырга мөмкинлекләр бар, сәфәрдә булган кешегә дә шулай бит. Бүген мөмкинлекләр башка. Моннан 1000 ел, 1000 ел ярым элек булган вакытлар белән чагыштырып булмый. Җиңеллекләр бик күп. Сәфәр йөрү дә күпкә җиңеләйде. Элек кеше җәяү йөргән булса, ат белән йөргән булса, дөя белән йөргән булса, бүген самолет белән оча, поезд белән оча, машина белән, һәрбер кешенең машинасы бар. Теләсә кая шул арада барып кайталар. Әмма Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән, тели икән, ул тотмый, тели икән, тота. Аллаһның рөхсәте бар. Аннары сәфәрдән кайтканнан соң, дәвам итеп бетерә дә, инде соңында ничә көн калган булса, аннары инде тутырып куя, Аллаһ насыйп итсә. Мондый мөмкинлекләрне Аллаһ Тәгалә биргән, шуңа күрә алардан файдаланырга кирәк. Ну, хатын-кызларның инде билгеле, үзләренең көннәре бар. Шушы көннәрен дә алар тотмыйлар, пакълангач, аннары инде пакълангач, гөселләнеп, иншаллаһ, дәвам итәләр. Калган көннәрен инде Аннары тотып бетерәләр. Шулай ук бала имезүче хатыннар, әгәр дә инде сөт кимүеннән куркып, баласына зыян килүдән курка икән, аларга рөхсәт ителә тотмаска. Әй, бу Рамазан аенда тотмый, аннан соң инде баласы бераз тернәкләнгәч, инде әйтергә кирәк, шушы вакыт кергәннән соң, ул барыбер дә бу Рамазан уразасын кайтарырга тиеш була. Аннан соң ае белән, тотмады икән, ае белән үзенә бер билгеле вакытта, бәлкем җайлырак вакытта, бәлкем кыш көне, әйе, тотып куярга. Әмма инде теге кышка калдырырга ярамый, кыш көне тоту җиңелрәк, шулай бит? Анда 8-9 сәгать кенә булырга мөмкин, һәм көннәр дә кыска, көннәр дә суык, аның бер ни дә юк. Әмма инде әгәр дә безнең уразабыз калды икән, аны тизрәк тутырып кую хәерле. Чөнки белмибез, шулай бит, өстебездә калырга мөмкин. Әгәр дә кышны көтеп утыра башласак, теге салкын һәм кыска көннәрне көтеп утыра башласак, без аңа барып та җитмәскә мөмкинбез. Шуңа күрә инде әгәр дә Рамазан ае бетте икән, үтте икән, һәм инде безнең уразаларыбыз калды икән, аны инде тизрәк тутырып куярга һәм бикләп куярга кирәк бу елны, иншаАллаһ. Аннан башка да безнең нәфел уразаларыбыз бик күп, шулай бит, бик күп әҗерләр ала торган. Шулай ук инде бу хадисне мин әйттем, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Рамазан ае кергәч, җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла, шайтаннар багланыр, богауланыр ди. Хәтта Аллаһу Субхана Тәгалә шайтаннарны да иң көчлеләре, иң гайрәтлеләрен, безне күбрәк юлдан яздырырга тырыша торганнарын, безне безгә үзенең шәрен ирештерә торганнарын, безгә комачау ясый торганнарын Аллаһу Субхана Тәгалә хәтта богаулап куя. Шуңа күрә һәрбер ураза тоткан мөселман аны сизә үзенең күңеле белән, шулай бит? Чөнки һәрберсе әйтә, җиңел үтте, җиңел үтте. Әйе. Чөнки кызу көннәрдә ураза тотабыз, шулай бит? 20 сәгатькә якын уразалы булырга кирәк. Көннәр кызу, менә бу өч көнне карагыз, нинди әйбәт, 20 ничә, утызга җитеп килә, шулай бит? Әйе, җиңел түгел. Җиңел түгел, бер караганда әле һәрбер Рамазанның Рамазанны инде көтеп алабыз, әлхәмдүлилләһ. Әмма ниндидер бер бәләкәй генә бер урысча әйткәндә мандраж бар. Шулай бит? Ничегрәк булыр икән дигән. Әмма килеп тә керәбез. Менә башлап та җибәрдек. Әлхәмдүлилләһ, менә күп тә үтмәс. Менә шушыннан мәнбәрдән әйтеп, җәмәгать инде бит бетте менә, соңгы көннәренә җиттек. Ай, сизмәдек тә дип әйтербез, иншалла. Әй, һәрберсе дә Рамазан ае үткәннән соң, Рамазанның соңгы көннәрендә бөтенесе әйтәләр, Аллага шөкер, бик җиңел үтте. Быел шулай җиңел үтте. Һәрбер елны шулай дип әйтәбез, шулай бит менә. Бу бит сезнең сүзләр, минем сүз генә түгел. Һәрберсе килә дә әйтә, хәзрәт, инде әзрәк ни бар иде, менә Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ, былтыргысы да шулай булды, быелгысы тагын да җиңелрәк булды дип. Иң озын көннәр булса да, чөнки Аллаһ Тәгалә җиңеллеген бирә. Аллаһ Тәгалә җиңеллеген бирә. Шуның өчен җиңел булсын өчен дә Аллаһ Тәгалә шайтаннарны да баглап куйган, богаулап куйган. Алар безгә инде үзләренең зарарларын ирештерә алмыйлар. Шуңа күрә дә бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Рамазан аеның беренче ун көнлеге рәхмәт көннәре, икенче көннеке мәгъфирәт көннәре, өченче ун көнлекләре уттан котылу көннәре. Әйе, беренче ун көндә тотабыз икән, Аллаһның рәхмәте була. Аллаһның рәхмәте булды икән, инде кеше уразасын рәхәтләнеп тота. Чөнки Аллаһ ризалыгы өчен уразаны тота. Аллаһтан өмет итеп, Аллаһ Тәгалә вәгъдә биргән әҗерне өмет итеп, иншаллаһ. Шуңа күрә җиңел дә үтә. Шуңа күрә гөнаһларыннан да пакълана. Әлхәмдүлилләһ, әгәр дә инде уразабызны тотып чыгабыз икән, инде Аллаһның ризалыгын өмет итеп, әй Аллаһ Тәгалә янәдән дә әнисеннән туган бала шикелле пакъланыр ди. Һәм инде өченче көндә тотабыз, ягъни тутырып тотабыз икән, ут газабыннан котылыр ди, иншаллаһ. Ут газабыннан. Менә нәрсә ул ураза. Менә нәрсә ул Рамазан. Чөнки әйттек бит, Аллаһ Тәгалә җәннәт ишекләрен ачыр, җәһәннәм ишекләрен җабыр дип. Әмма бу кемнәр өчен? Бу мөселманнар өчен, ураза тотучылар өчен. Мөселманнар бар, мөселманнар бар, ураза тотмаучы мөселманнар да бар. Шулай бит. Аллаһыны танысалар дагын, намазын да укымыйлар әле, уразасын да тотмыйлар. Әмма алар өчен юк. Бары тик ураза тотучылар өчен генә. Кайбер чакта әйтәләр, Эй, әлхәмдүлилләһ, менә ни, җомга көнне вафат булды һәм Рамазан аенда вафат булды, җәннәткә керер инде дип. Әмма ул кешенең бер рәкәгать намаз укыганы юк, бер көн ураза тотканы юк. Ул гадел булыр идеме? Юк, шулай бит. Шуңа күрә дә бу җәннәт капкалары да һәм җәһәннәм капкаларының ябылуы да ул ураза тотучылар өчен, безнең өчен, әлхәмдүлилләһ, газиз кардәшләрем. Менә шуны да халыкка без ирештерергә тиешбездер. Әгәр дә инде җәннәткә керәселәре килә икән, мәңгелек җәннәттә буласылары килә икән, аның өчен күп эш эшләргә кирәк түгел. Әйе, бары тик Аллаһның рәхмәтен үтеп уразага басырга һәм намаз. Һәрбер кеше өчен дә җәннәт ишекләре ачылачак. Һәм инде бер хәдисендә тагын Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, адәм баласының кылган һәр гамәле үзе өчен. Әйе, ураза минем өчен, аның әҗерен үзем генә бирәм һәм үзем генә беләм дип әйттем. Мин аны әйттем сезгә, шулай бит? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, ураза минеке ди. Намаз сезнеке, намаз безнеке, ә ураза минеке ди. Чөнки Аллаһтан башка синең ураза тотканыңны беркем дә белми. Без кешеләр бер-беребезне алдап та йөргә алабыз. Ай буе алдап йөрергә мөмкин. Әмма Аллаһны беркем дә алдый алмый. Шуңа күрә бу Аллаһ белән кеше бәндә арасында булган бәйләнеш. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә шулай бирәм ди. Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Рамазанда минем өммәтемә биш әйбер бирелде. Биш башка өммәтләргә бирелмәгән биш әйбер бирелде ди. Бу ураза тотучының авызыннан чыккан ис миск исеменнән дә исенә караганда да Аллаһыга күркәмрәк, күпкә күркәмрәк ди. Чөнки ураза тотучы кешенең авызыннан ис килә башлый, чөнки ашамаганнан монда ашказаны өстендә тора торган клапан җибәрә башлый. Һәм авыздан ис килергә мөмкин. Ну, аны сез үзегез дә сизәсез, шулай бит? Чөнки тешне дә бик теге артык чистартып булмый. Су белән генә чистартабыз, чөнки паста белән чистарту ярамый, ул уразаны бозарга мөмкин. Шуңа күрә дә инде менә шушы ис ди, Аллаһ Тәгалә өчен иң татлы ис. Менә хәтта шуннан да билгеле була кешенең ураза тотканы, тотмаганы. Һәм инде авыз ачканчы ди, фәрештәләр уразалы кешегә истигъфар укырлар. Менә иртәнге сәхәрдән алып ифтар вакытына тикле уразалы вакытта фәрештәләр ураза тоткан кеше өчен Аллаһтан ярлыклауны сорарлар, ди. Раббым бу бәндәнең гөнаһларын ярлыкла, дип. Бу бәндәне кичер, дип. Әйткәнебезчә инде шайтаннар багланыр, диде. Инде тагын берсе, һәр көнне ураза тоткан кеше өчен Аллаһ, Аллаһ аның өчен җәннәтне бизәп торыр, ди. Менә бөтен сүзне яңадан да кабатлап барабыз, шулай бит? Аллаһ Тәгалә һәрбер көнне ураза тоткан кешеләр өчен җәннәтне бизәр, ди. Һәм инде Рамазанның соңгы төнендә Аллаһ Тәгалә тулысынча аны гафу итәр, ди. Тулысынча гафу итәр. Без бит әйттек, өченче ун көнлеге, уттан котылу көннәре. Әмма шушы сүзләрне ишеткән сәхабәләр сорадылар, Я Аллаһның Расулы, ул Кадер кичәсеме? Чөнки без Кадер кичәсен беләбез, шулай бит, 1000 айдан да хәерлерәк, 1000 ай. 83 ел гыйбадәт кылганнан да өстен диде шушы бер төннең, бер кичәнең фазыйләте. Әй, Аллаһ Тәгалә кичерер дигәч, алар әйттеләр, Кадер кичәсен истә тотып әйтәсеңме, я Аллаһның Расуле дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва юк, юк диде. Э, юк, сез бит беләсез, һәрбер кеше эшен тәмамлаганнан соң хезмәт хакы алганын, хак алганын. Әй, без бит инде менә, әгәр дә ай буе эшлибез икән, кешегә дә бит ай, ай буена 30 көн эшлибез дә, безгә аннан нәрсә бирәләр? Хезмәт хакы бирәләр. Шуңа күрә дә әйтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, һәрбер эшләгән кешегә хезмәте өчен түләү бар, ди. Шуңа күрә инде без 30 көн буе уразабызны тотабыз икән, 29 мы, 30 көнме, аннан соң Аллаһтан түләүне алабыз. Тиеш булган түләүне. Шуңа күрә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтә, Аллаһ Тәгалә ул кешеләрне соңгы көнендә ул кешеләрнең барысын да кичерде, ди. Һәм инде тагын бер хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ураза тотучы кешенең ике шатлыгы ди. Ике шатлыгы. Аның берсе авыз ачар вакыт җиткәч, ифтар вакытында, ифтар җиткәндә шулай бит, без моны көтеп торабыз шулай бит. Һәм һәрбер секундына карап көтеп торабыз, дулкынланып, шатланып, ни дип, әлхәмдүлилләһ, бу көннең уразасын тоттым. Дип шатланабыз, шулай бит. Аллаһ ризалыгы өчен, әлхәмдүлилләһ, кызу булса да, озын булса да, бу уразаны бүген тоттым, әлхәмдүлилләһ, дип без ифтар вакыты җиткәндә шатланабыз. Һәрберебез дә, шулай бит. Ә инде икенчесе дә, икенчесе шушы тоткан уразалары бәрабәрендә Аллаһ Тәгалә белән очрашкач, икенче шатлыгы булыр ди. Бусы инде хисап көнендә. Әйе, шушы тоткан уразаларыбыз бәрабәренә, инша Аллаһ, шушы Рамазан аенда тоткан уразабыз һәм алган әҗерләребез бәрабәренә Аллаһу Сүбхәнә Тәгалә икенче шатлыкны безләргә ирештерә. җәннәт белән. Иншаллаһ. Инде, газиз кардәшләрем, аңлашыла ки, ураза, дөресен әйткәндә, без әйттек, шулай бит, Аллаһ Тәгалә тарафыннан безләргә бирелгән бүләк дидек, шулай бит. Мондый бүләкне Аллаһу Субхана Тәгалә башка бер өммәткә дә бирмәде. Иншаллаһ, әйе, менә күпме ураза тотсак, Аллаһ Тәгалә күпме биргәндер, ничә ел ураза тотырга безгә насыйп иткәндер, әйе, без беркайчан да күпсенмибез, һәрбер ураза аен Дулкынланып көтеп алабыз, әлхәмдүлилләһ. Әйе, ниятләп шушы уразабызга керәбез һәм инде, әлбәттә, инде шушы тоткан уразалары бәрабәренә Аллаһтан зур әҗерне һәм җәннәтне өмет итәбез, иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен шуны, газиз кардәшләрем, менә шу уразаларыбызга кимчелек китермичә, тотып бетерергә Аллаһ та насыйп итсен. Әйе, инде аның шатлыгы булган, бәйрәме булган гаетләрен бергә күрергә Аллаһ насыйп итсен. Әйе, шушы төрле урыннарда бергә-бергә вәгазьләнеп, нәсыйхәтләнеп, ифтарларда катнашырга насыйп итсен, чөнки бу ай шундый бәрәкәтле ай. Әйе, ул айда, диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, мөселманнарның ризыклары киң булыр, ди. Киң булыр, ди. Әйе, кайбер чакта уйлыйсың, әйе, менә әллә нинди ризыгың да юк шикелле. Әмма бер нияткә кердең икән, Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә уйламаган җирдән сиңа ризыгын да бирә, байлыгын да бирә, мөмкинлеген дә бирә, ярдәмен дә бирә. Шуңа күрә бу ай, ризык киң булган ай. Шуңа күрә без, хәстәрен табып, әлхәмдүлилләһ, менә төрле кешеләр, төрле хәлле кешеләр инде бүгенге көндә күп кенә урыннарда ифтарлар кылдыралар ураза тотучылар өчен, әйе, мохтаҗ булган кешеләр өчен, ураза тотучы кешеләр өчен, иншаАллаһ, тагын да әҗерне алыр өчен. Тагын да әҗерне алыр өчен, чөнки нәрсә дип пәйгамбәр салләһу әйе, кем дә кем, әйе, бер кешегә бер кешегә ризык бирде, авыз ачтырды, ул ул кешенең әҗерен алыр ди. Әмма әмма аңа карап ул кешенең әҗере кимемәс. Икесенә дә булыр. Шул ук бер шул ук әҗер икесенә дә булыр. Бер кешегә ачтырабызмы, ун кешегәме, йөз кешегәме? Әй, менә ни өчен кешеләр, мөселманнар бүгенге көндә ифтар мәҗлесләрен үткәрәләр, чөнки әҗер күп, җәмәгать. Һәрбер тоткан кешенең әҗерен аңа алачак. Үзе тота, үзенең әҗерен ала. Һәм ничә кеше ашаткан булса, шул кадәр әҗерне иншалла алыр. Һәм инде алар арасында күбрәк, күбрәк мохтаҗ кешеләр булса, тагын да күбрәк. Тагын да күбрәк. Хәтта шушы сүзне ишеткән сахабәләр әйтә, Я Аллаһның Расүле, безнең бит ризыкларыбыз юк, без бит бу әҗерләрдән мәхрүм калабыз. Чөнки сахабәләрнең төрлесе булган, байлары булган, ярлылары, бик ярлылары булган. Хәтта үзләренә авыз ачарга ризыклары да булмаган. Әмма Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Аллаһ Тәгалә һәрберсенә дә ирештерә бу әҗерләрне бер йотым су, бер хөрмә җимеше биргән кешегә дә диде. Бер йотым су биргән кешегә дә диде. Бөтен нәрсә дә ниятебезгә тора, җәмәгать. Ихласлыкта тора, тәкъвалыкта тора. Мөмкинлек бар икән, әйе, бер кешегә ал, сус суыңа. Әйе, аннан синең беркайчан да кимеми. Әмма аның өчен син шулкадәр әҗерне алырсың. Менә юк кына, бәләкәй генә әйбер шикелле, әмма Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бер йотым су биргән кешегә дә, бер ярты, ярты хөрмә, бер хөрмә биргән, бер кипкән хөрмә биргән кешегә дә Аллаһу субхана ва тәгалә бу әҗерләрне бирәчәк, ди. Шуңа күрә мөмкинлекләрен табып, газиз кардәшләрем, шушы Рамазан айларында инде күбрәк хәерле эшләрне эшләргә. Чөнки бу ай хәерле эшләр ае. Аллаһ Тәгалә бу айда, әйе, һәрберебез дә беләбез, булган һәрбер хәер эшле эшкә уннан алып 700 гә тикле, аннан да күбрәк, аннан да күбрәк бирәм ди. Бәләкәй генә бер хәерле эшебезгә дә. Нинди генә эш булсын, аны эшләргә тырышыйк. Ифтар үткәрәбезме, ниндидер бер гаиләгә булышабызмы, ниндидер бер садакабызны бирәбезме, фитрабызны бирәбезме, зәкятебезне бирәбезме, әйе, бу ай инде мөселманнарны берләштерә торган һәм бер-берсенә ярдәм итә торган ай. Бу безләр өчен Рамазан ае бик зур бер дәрес. Бик зур бер дәрес, җәмәгать. Чыннан да, бу айдан без дәрес алып чыгабыз. Дәрес алып чыгабыз, ныгып чыгабыз. Әмма шушы алган дәресебез безнең инде ел буена дәвам итсен иде. Ничек сәхабәләр булдылар, Аллаһ Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, алар ярты ел Уразаны көтәләр иде, Рамазан аен. Дәртләнеп. Инша Аллаһ, менә Рамазан аена җитәбез, Рамазан килә дип. Аннан соң инде шушы Рамазан аенда алган дәресне, тәрбияне аннан соң тагын алты айга җиткерәләр иде. Шулай булгач, алар ел буена шушы Рамазан әсәре белән яшиләр иде. Алты ай көтәләр и, алты ай шушы булган әсәре белән, анны алган дәрес белән яшиләр, иншаллаһ. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә мондый мөмкинлекне безләргә биргән, иншаллаһ, шушы бүләкне кабул итеп, Инде әлхәмдүлилләһ, алгарыбызны ныгытып, инде бердәмлекләребезне ныгытып, бердәм булып, күркәм булып, мәчетләргә кирәк, намазларда катнашыйк һәм инде күбрәк шушындай хәерле изге гамәлләрне башкарырга Аллаһ үзе насыйп итсен. Бәрәкә Аллаһу ләнә вә ләкүм фил Куръанил газим вә нәфәгънә вә әйякүм бил аяти вә зикрил хаким иннәһу һуәл гафурур рахим әл-җәвадил кәрим әс-сәмигуд дуа. Җәмәгать, безнең шәһәребездә, без менә без Рамазан аеның беренче көнендә шәһәр музеенда инде бер зур шундый бер чараны башлап җибәрдек. Мин аны әйткән идем инде шулай бит. Ул ай буена дәвам итәчәк. Бу Коръән Коръән күргәзмәсе. Коръән Кәримебезнең күргәзмәсе һәм инде шамаилләр күргәзмәсе. Бу Татарстан музей фондыннан килгән Коръәннәр төрле вакытта, төрле елларда, төрле кунаклар, төрле илләр тарафыннан, төрле басмалар. Анда бик искеләр дә бар, хәтта беренче Коръәннең ние дә бар, күчермәсе дә бар. Бик күркәм, әйтергә кирәк, күргәзмә. Шуңа күрә анда барып, менә шәһәр музеен һәрберегез дә беләсез, Гестау ул шулай бит, элеккеге Чайка кинотеатры. Шунда барып, балаларыгызны алып барып, бик хисле ниләр, бик матур шамаилләр, бик күркәм шундый җылы ни, шундый. Менә булдык, ачтык, әлхәмдүлилләһ, менә китәсе килми иде. Шундый теге җылылык урнашкан. Шуңа күрә барып, инде бу музейда булып, шушы хәлләрне карап кайтсагыз, иншаллаһ, ул үзегез өчен дә һәм башкалар өчен дә бик тәэсирле булачак, иншаллаһ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربي هب لي حكما والحقني بالصالحين وأقم الصلاة.